Исәннәрмесез, Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Эфирда сез һәм без яраткан лайыклы хит тапшыруы. Бүген аны мин Илмир Ямалов алып барам. Без сезгә бер кычак кызыклы, мавыктыргыч яңалыклар, матур клиплар, шәп җырлар әзерләдек. Студиябызда шибәр, сылу кунакта булачак. Шуңа күрә узакка сузмыйча башлыйбыз. Сез, менә сез тиз арада Мәйдан.тв сайтына кирип, яраткан җырыгыз өчен тавыш биреп чыгыгыз. Концертка барырга чыккан Рафис Калимуллин яңалыкларын ишеттегезме соң? Автобусы кабылмаган. Урамда 37 градус салкын иде. Ярты аппаратура өйдә калды. Хәтта кайбер костюмнар да өйдә онытылган иде. Ярты программаны гади киемнәр белән эшләп чыктык. Тамашачы сизде микән, белмим, әмма бер әби чыгып, киемнәрегез бигрәк матур дип көлдерде ди Рафис. Карашыңны миннән яшеріпләр нигә, яннарымнан үтеп китәсең. Онытылып кайнар кышагыңа кереп, киләсине килә үбәсең. Килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Canım, min bit senin yarın, yaratasın sen de bilemem. Aşık yüreğimle, yanıp söyümle, gözlerimden sen bit göresin. Köngülümün eli, seni kütkenmeli, küttirmeli bir küttirme. Hisler taşıy tağın, yüreğimde yalgın, söndürmezsin anı söndürme. Kilsin canım, min bit senin yarın, yaratasın sen de bilemem. Aşık yüreğimle, yanıp söyümle, gözlerimden sen bit göresin. Kesin canım, min bit senin yarın, yaratasın sen de bilemem. Aşık yüreğimle, yanıp söyümle, gözlerimden sen bit göresin. Gözlerinden körem, yaradasın sizem, barın sıylı aşık gözlerin. Kütkenini bilem, ekşi eli irkem, yaradan dip suyu sözlerin. Kilsin canım, min bit senin yarın, yaradasın sen de bilemem. Aşık yüreğimle, yanıp söyümle, gözlerimden sen bit göresin. Kesin canım, min bit senin yarın, yaratasın sen de bilemem. Aşık yüreğimle, yanıp söyümle, gözlerimden sen bit göresin. Aşık yüreğimle, yanıp söyümle, gözlerimden sen bit göresin. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Миңа калса Советлар фильмынан көйләрне барыбыз да хәтерлидер. Зарина Хасаншина «Ирония судьбы» фильмын карарга бик нык ярата икән. Бу фильмны барыгыз да беләсездер, хәтерлисездер. Кыскасы, Зарина «Ирония судьбы» фильмы төшерелгән шәһәргә барган. Яңа елны Ленинградта, ягъни Питерда каршылысы килә иде. Бу хыялым быел ниһаять чынга ашты.
Яңа елны Питерда билгеләп үттем диде Зәринә үзе. Balashağım, yalqınlarga iltip salaşağım. Min yaşagan mutlu ömürlerinin yollarında tügülüp kalaşağım. Hey, yollarında tügülüp kalaşağım. Hey, yollarında tügülüp kalaşağım. Balashağım, ömür boyu zata barashağım. Qartlığımda işik qağashağım, leysan bulup janğa tamaşağım. Hey, leysan bulup janğa tamaşağım. Hey, leysan bulup janğa tamaşağım. Balashağım, günlerimnin ağı qarasında, bizning janlar ömür boyu yolda, şəhər bilen avul arasında. Hey, şəhər bilen avul arasında. Hey, şəhər bilen avul arasında. Yügürüp le yürü balashağım. Атна башындагы суыклар сезнең дә үзәккә үттеме ул? Аның каравы салкыннар Татьяна Ефремова өчен файдага булган. Җырчы бәйләргә өйрәнгән. Шарфлар бәйли башладым, бәйләү серләрен интернеттан да карадым, әнидән дә сорадым. Әни элек бәйли иде диде. Уңган булган Татьянабыз. Басқышны сырлатқанчы, өзің шығып жырлайым әлі кішіні жырлатқанчы. Иделләре, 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 күлләре, сізде болса шәшкәләре, бізде аның гүлләре. Иделләре, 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 күлләре, сізде болса шәшкәләре, бізде аның гүлләре. Idelleri
sen beni İyidirler gülleri Sizde bulsa şeşkeleri bizde anın gülleri İyidirler gülleri Sizde bulsa şeşkeleri bizde anın gülleri Lektir sandalının bağların Erettin yüreğimden mayların Lektir sandalının bağların Erettin yüreğimden mayların Yaşlık bir tıl süykümlü Yaşlık bir tıl bir kayşanda Ütüp gitmez şigiller Ринат Кайымов күптән түгел туган ягы Түбән Новгород өлкәсендә булып кайткан. Шушы көннәрдә Ривал Хисмәтуллинның Алина Хисамиева сүзләренә иҗат иткән җырын алдым. Җырның исеме бик тә үзенчәлекле. Язмышыма кунак кына булма дип атала. Кыскасы тиздән яңа җырлар көтелә диде Ринат Кайымов. Sanladım mikenni, sanaldım mikenni Yok uğran canıma bir kayda Kaylarda sen hazır, min küpten min hazır Küngülün kuşkanı dağlarga Sanladım mikenni, sanlardım mikenni Kaylardan izlerge üzünü Yaratam deymedim Yansa da yüreğim Son bulsa da eydim sözümle Sanladım mikenni Yoğaldın mikenni Ömrüye sinmini kaldırır Nişikler yaşarımın Damarlar yaşları Yanağım dönümünü yandırır Sanladım mikenni Sanlardım mikenni Koylardan izlerge üzünü Yaratam demedim Yansa da yüreğim Son bulsa da eydim sözümle Sanladım mikenni Sözlerim jitalmay Göklerinin şidinde yoğalar Gapıy silmini Sen özün kilmirin Anıtkan iken deyip oylama Sanladım mikenni Sanlardım mikenni Koylardan izlerge üzünü Yaratam demedim
Yansa da yüreğim san bulsa da ettiğim sözümle Sanladım mikenni, sanlardım mikenni Kaylardan izlerken üzünle Yaratam demedim, yansa da yüreğim san bulsa da ettiğim sözümle Yaratam demedim, yansa da yüreğim San bulsa da ettiğim sözümle San bulsa da ettiğim sözümle Aygel Zakirjanova klubtan qaytып җиттем дигәндәгенә, шәһәр клублары турында сүз бармый. Aygel ялларны туган авылда үткәргән. Клубтан qaytып җиттем дигәндәгенә бер эт килеп чыкты ди. Әби өйрәткән дугаларны укыгач, эт китеп барды. Менә дуганың көче зур икән дип искә алды яңа ел маҗараларын безнең Aygel. Ayılı kişileri samim hislere barısı kalgan Qavatılanmay kiri qaytmay yol yoğalgan Şeşek zımman mattur bulgan yaşlık ömrü Sağınırlık yuqsınırlık hattirellerini Yaşlığımdan deştim, küngülümden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ötken izlerim Yaşlığımdan deştim, küngülümden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ötken izlerim Ошар хыял булган күчле теләк Моңлы булган җырлы булган минем йөрәк Уйлары булган юллары булган сайланылган Киләчәккә яшьлегемнән юл салынган Яшьлегемнән дәштем күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Яшьлегемнән дәштем күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Яшьлегемнән дәштем Күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Альбина Кармышева шатлыклы хәбәре белән уртаклашты. Фатир алдык. Зур, якты, биек түшәмле. Аш-су бүлмәсе дә бик иркен. Без аны 2 елдан артык эзләдек. Шушы вакыт эчендә фатир бәяләре шактый артты, әмма без бәхетле. Чөнки бу хыялыбыздагы фатир, диде Альбина. Мәйдан каналы тамашачылары исеменнән бәрәкәтле нигез булсын дип әйтәсе килә. Килдем әле
Сенен янға әйтер сөзім болғанға Матур яқты уйларымнан Күңіл ташып толғанға Тілеклерім менің сізге Сау сәлемет болығыз Матур болсын эшләрегез Якты болсын юлығыз Кояшлы болсын күгебез Емлі болсын күнебез Дейіп шатлық мезгілләрін Жырлап тұрсын күңілебез Кояшлы болсын күгебез Емлі болсын күнебез Дейіп шатлық мезгілләрін Жырлап тұрсын күңілебез Суғышылар болмасын жерде Балалар шат болсынар Дос туған якыннар бізіні Сүйіндіріп тұрсынар Тілеклерім менің сізге Сау сәлемет болығыз Матур болсын эшләрегез Якты болсын юлығыз Кояшлы болсын күгебез Емлі болсын күнебез Дейіп шатлық мезгілләрін Жырлап тұрсын күңілебез Кояшлы болсын күгебез Емлі болсын күнебез Дейіп шатлық мезгілләрін Жырлап тұрсын күңілебез Бик қадірлі болып қына Матур тұрмышта яшик Бірге болып, бірден болып Жерге шатылық үләшик Тілеклерім менің сізге Сау сәлемет болығыз Матур болсын эшләрегез Якты болсын юлығыз Кояшлы болсын күгебез Емлі болсын күнебез Дейіп шатлық мезгілләрін Жырлап тұрсын күңілебез Кояшлы болсын күгебез Емлі болсын күнебез Дейіп шатлық мезгілләрін Жырлап тұрсын күңілебез Дейіп шатлық мезгілләрін Жырлап тұрсын күңілебез Жырлап тұрсын күңілебез Альбина Ишмурзинаның яңа ел яллары сессияға әзірләніп йөргән чагына туры килә. Тиздән имтиханнарым башлана, яңа әсәрләр өйрәнәм, әзерләнергә вакыт булмады. Тормыш ыгы-зыгысы белән чабам диде Питерда яшәүче безнең милләттәшебез Альбина Ишмурзина. Ул ялкын буламын мин, мәхәббәт дигән
Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез шушы урында бераз тавышын арттырыйк, чөнки лаеклы хит студиясында кунакта үзенчәлекле жанрда иҗат итүче талантлы җырчы Арслана үзе. Исәннәрбез, яңа еллар белән сезне. Исән Милмет, сине дә яңа ел белән, хөрмәтле дуслар, сезне дә чын күңелдән яңа ел белән котлыйм. Бәйрәмнәр гомумән ничек узды? Кайларда ял иттегез? Аллага шөкер, без гаилә белән, безнең гаиләбез бик зур, 16 кеше җыелып, матур итеп Чаллыда, әниләр, әтиләр, балалар, бәбиләр белән рәхәтләнеп каршы алдык яңа елны. 16 кеше ничә машина белән кайтып китте бу? Күп инде, Уфадан да, менә бер туганым Уфада яши, берсе Чаллыда, без Казанда менә шулай җыелабыз. Безнең өчен инде ул зур бәйрәм, чөнки без җыелып, рәхәтләнеп бәйрәм итәбез. Гөрләшеп, җырлашып үтә дип әйтергә була. Гел бәләкәй чакта менә бездә үзебез туганнар белән җыелышкан кебек. Бу сезнең традиция. Традиция әлбәттә. Ел сайын шулай 16-20 кеше җыеласыз. Тырышабыз, әйе. Яңа елны бергәләп каршы аласыз. Әйе, әлбәттә. Авылда, менә кай вакытта авылга кайтып инде каршылый, без барыбыз да җыелырга тырышабыз. Туганнар белән бергә. Туганнар дигәннән балалар да сезнең беләндер инде. Безнең белән әлбәттә. Ияреп йөриләр балалар, үзегез иҗади гаилә буларак, балалар бу юнәлешкә тартыламы? Тартылалар, безгә концертлар куя, һәрберсендер иҗади номерлар әзерләп, безнең авылда концертлар куеп, инде кай вакытта Кыш бабай да килеп китә, безгә шулай рәхәтләнеп бәйрәм итәбез. Үзегезнең кыз да иҗат юнәлешеннән дәвам итә дип беләм. Әлбәттә, без аны иҗатка кертергә тырышабыз. Ул безнең музыка мәктәбендә укый, фортепиано классында, шулай инде җырлый, бии һәм инде менә бөтен булган сәләтләрен үстерергә тырышабыз. Гомумән әйткәндә, шундый әйтем бар. Иҗат кешесе, артист кеше үзләренең ирен, хатынын яки балаларның иҗат белән бәйле булуын теләми диләр. Сез ничек карыйсыз моңа? Беләсеңме, монда инде шундый бер әйбер бар. Иҗат кешесе бик үзенчәлекле инде ул. Менә безнең гаиләдә минем уйлавымча үзенчәлекле, чөнки иҗаттагы кешеләр алар инде күбрәк ниндидер югары материалларда очалар бит инде, менә матди әйберләрне бик теге уйламыйлар. Минем уйлавымча һәрбер һөнәрдә дә иҗатны кулланырга була. Менә нинди генә һөнәр булмасын, әле менә син белән сөйләшкәндә искә килеп төште. Безнең авылда бер бөек ветераны, бөек ватан сугышының ветераны бар иде инде, Арслан бабай дигән. Менә ул көянтәләр ясайды. Аның көянтәләре һәрберсе менә произведение искусства дип әйтелә. Улар шундый матур итеп буяп, шияләр аңа рәсемләтеп, менә шулай миңа беренче көянтәне эшләгәннәр. Ул ояксыз бабай. Менә уйлап кара. Менә шуны эшләбәйме? Ул иҗадын, үзенең күңелдә булган иҗадын менә шул көянтәләр аша тормышка ашыраймы? Шуңа күрә минем беләмчә нинди генә һөнәр булмасын, иҗат ул иҗатны кулланырга була. Бу бездән тора. Ягъни сез каршы килмисез, иҗат юлы буенча китсә дә, китмәсә дә. Үзе сайлый. Менә мин инде башта син бәлки врач булырсың дип әйтеп карадым. Ул миндә музыкага бейсем килә ди. Инде мин әйтәм, менә ана мин кызым, әйдә син врач буласың дип әйтсәм, ул бит инде бик авыр, менә әле пандемияларны карагыз инде. Алар бит инде үзен яратып эшләгән эш булырга тиеш. Кешеләргә булышыр өчен. Шуңа күрә үзе яраткан эшне сайлар дип уйлыйм инде. Һәм инде бәлки иҗатта да булыр. Үзегез иҗаттан ярак итмичә, сезнең ирегез композитор. Әйе. Үзегез берәр уен коралында уйнамыйсызмы? Әлбәттә, мин 5 ел музыка мәктәбендә баян классы буенча укыдым. Без димәк әле коллегалар. Аннары инде университетта шулай шул баян белән фортепианда мин уен коралларында яратып уйныйм. Хәзер дә уйныйсыз? Хәзер инде фортепиано күбрәк, чөнки теге үзеңә аккомпанемент уйнаганда, ниткәндә фортепиано белән күбрәк мавыгам. Димәк, эксклюзив буларак Мәйдан каналы тамашачылары Арсланны баян тоткан килеш күрә ала. Бәлки шулай да булыр, әмма ләкин менә шуны әйтәсем килә, музыкаль инструмент ул көндә аңарда шөгыльләнгәнне таләп итәме. Шуңа күрә инде менә баянны кулга алып әзрәк искә алырга кирәк булыр. Без көтәбез. Бу инде киләсе елга планнар һәм максатлар турында кагылганбыз икән. Үзегезнең чыннан да 23нче елга максатлар, планнарыгыз ничегрәк? Беләсеңме, беренче ел менә минем инде гомеремдә дияргә була, мин максатлар куймадым бу елдан. Ял итәргә. Минем уйлавымча менә хәзер ниндидер шундай вакыт җитте. Мин тормыштан күбрәк ләззәт табып, рәхәтләнеп яшәргә дигән шундай максат куйдым. Һәрбер көннән, һәрбер эшләгән эштән. Менә теге максат куйсаң бит аңа үрмәлисең, тырышасың. Хәзер инде менә ничектер тәмен тоеп һәр көнне менә шундый максат минем бу елны. Миңа калса, шушы урында тамашачылар белән дә ләззәтләнеп, сезнең клипны карарга кирәктер дип уйлыйм. Безнең тапшыруга килгән өчен зур рәхмәт сезгә. Алга таба да уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, Эльмир. Дуслар, Мәйдан каналында
минем клибымны карагыз, тавышларыгызны биргә онытмагыз. Барыгызны да яратам. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek müdür emmetullah, jir sarılsın nefis kıllarga. Kige salayım yeşillik yıllarımını, kukragimde sağışmın barda. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Duygamçı bir kukrep titrep alayım, kukrevlerden yürek uğrıkma. Yaktı uy hislerim ağa, aktarılıp yağar bulutta. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek, yaratırga girek, yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Yarat yürek, yaratırga girek, yollarda yürek seferge. Динара Сәйдбатталова яңа елны гаиләсе белән каршы алган. Аялларда традиция буенча кунактан кунакка, аннан соң чыршыга барганнар, тау шуганнар, тимер аякта йөргәннәр. Яңа елга үземә зур бүләк ясадым. Йөзүгә язылдым. Моңа кадәр йөзә белми идем, әкренләп хыялыма таба барам, диде Динара. Yılama sin balam min kitkeştim, sağışlarga salma özüngene. Yazmış şulay gümür yazgan iken, sabır et seni bul düzümele. Yılama sin balam min kitkeştim, yazmışlarına börük korgan
yığlama Yığlama seni balam men ketkeştin Yazmışlarını bir qırğanma Men köklerden seni көріп turam Yolğuz qıldım deyip oylama Yığlama sen balam men ketkeştin Ağır bulur sena sığılma Sen de men adıga okup dursan Menim haller yaxşı bulurla Ertan erdük terezene kelip Jiller bulup teres qoğırman Balalarım sağ selamet deyip Men janıma dava tabırman Yığlama sen balam sabır bul sen Durmuşunu qara alğa bar Yanaşanda senin tuğanlarың Segen yarың bulur sen apar Men köklerden sena baqıt dilep Düşlerine kelip kirirmen Ağırlıklar sena tidirmişe Yanaşanda saklap yürürmen Men köklerden sena baqıt dilep Düşlerine kelip kirirmen Ağırlıklar sena tidirmişe Yanaşanda saklap yürürmen Ağırlıklar sena tidirmişe Yanaşanda saklap Хит парадны Гөлназ Сираеваның «Бәхет ул» җыры дәвам итә. Гөлназ өчен бәхет ул тирә-юньдәге кешеләрнең бәхетле булуы. Клибым да әнә шул хакта бит. Бәхетле булуның сире бик гади, башкаларны бәхетле итү. Бу дөньяда һәркемнең бәхетле булуын телим ди Гөлназ Сираева. Йөрәк бит алдаша белми Яратсаң ярсып тибә Ике йөрәккә бер кояш Бәхет нурларын сибә Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет без бергә булсак Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет безнең бергә чак Сызылып атқан таңнарны Қаршылық бірге генә Таңнарда бірге уяну Бәхет бит ул шул менә Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет без бергә булсак Бәхет ул мин, бәхет ул син Бәхет безнең бергә чак Гомер буе яратырмын Син диеп килдем җиргә
Дуслар, кызганыч, безгә бирелгән вакыт үтте дә китте. Әгәр дә яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә җитешмәгәнсез икән, Мәйдан.тв сайтына кереп, анда тулырак мәгълүматны таба аласыз. Инде сабылашу мизгилләре якынлаша, сезне искечә яңа ел белән ихластан котлыйбыз. Гыйнвар җилләре саулыкларыгызга ныклык, өегезгә иминлек, җаннарыгызга нур, ризыкларыгызга бәрәкәт, күңелләрегезгә рәхәтлек алып килсен дигән теләктә, мин Илмир Ямалов сезнең белән саубулашам. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз.